посетили. Наверное, для меня это считается как святой город, потому что оттуда наши корни. Это основа, которая была заложена нашими предками. Там наши предки приняли ислам. И, альхамдулилля, с каждым годом, приезжая в Болград, ты радуешься этой красоте, тем, наверное, строениям, которые были возведены во время универсиады, во время наверное, вот этого промежутка, которого у меня не было. Да, то есть, и, альхамдулилля, приезжая, ты чувствуешь какую-то легкость, спокойствие и получаешь, наверное, удовольствие от общения со своими земляками, со своими братьями, друзьями. Ну, если взять Арск, то это город для меня, наверное, второй после Казани. То есть тот город, где моя душа находит успокоение. Во-первых, это гостеприимство, это улыбки людей, которые видят нас первый раз и готовы отдать последнюю, наверное, какую-то вещь свою, да, лишь бы вот угодить своим гостям. И, приезжая, наверное, каждый раз в Арск, наверное, убеждаешься в том, что, наверное, ты еще раз приедешь обязательно в следующую поездку, даже, просто приехать и побыть там. Очень большой рахмет организаторам, потому что действительно от них многое зависит. И то, что они отдают, я всегда считаю так, что они отдают нам, чтобы по много раз Всевышний им воздал. И, иншаллах, как в этой жизни, так и в вечной жизни отблагодарил их баракатом. Мәскәү делегациясы белән таң ату белән иртәнге 6-да автобусқа утырып Болгарга бардык. Анда бездә бик кояшлы көн көтте. Болгарда иң кызыгы ул Ак мәчеттә безнең экскурсия күрсәттеләр һәм икенче музейлардан йөрттеләр. Аннары без шунда ук тәмле обедлар ашадык һәм автобусга утырып безне Арск өлкәсенә алып киттеләр. Арскта безнең өчен, делегатлар өчен Арск шәһәре көне үткәрделәр. Анда бик кызык программа булды. Безнең делегатлар чыгыш ясадылар һәм татар кызы конкурсын, татар кызларын күрсәттеләр безгә. Анда иң кызык концерт булды һәм безнең өчен дискотека. Рәхмәт бик зур тәбрис Яруллинга һәм бөтен оештыручыларга шундый кызык программа өчен. Сезнең барыгызны да Кунакчыл Арча җирендә күрүебезгә бик шатбыз. Бик Тукайыбызның атанылган Арча җирендә күрергә шатбыз. Безнең районыбыз үзенең халкы белән, хезмәтчән халкы белән, бик шәхесләр белән горур район. Һәм без сезнең барыгызны да шушы бәйрәмнәр белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Яхшы итеп кунак иткән өчен алкышлыйк Арчаны, аларга зур рәхмәт моның өчен. Арча, рәхмәт! Арча, рәхмәт! Aha, bas kazım. Bas kazıma pipe, idenlere silkinsin. Bas kazıma pipe, idenlere silkinsin. İdenlere silkinsin de ki yav kungla jilkinsin. İdenlere silkinsin de ki yav kungla jilkinsin. Bas kazıma pipe, sındır iden toktasın.
Бас кызым Әпипә, сындыр идән тоқтасын. Сындырсаң идән тоқтасын, кияу түләр акчасын. Сындырсаң идән тоқтасын, кияу түләр акчасын. Форумда инде мен икенче тапкыр катнашам. Елдан-ел форумның көчләнгәне, шундый артканы, зурайганы сизелеп тора. Саф татар мөхитендә генә яшәдек. Бу күңелгә шул кадәр рәхәт, шул кадәр май булып ята. Меңнән артык делегат бөтенебез җыелып Арча шәһәренә бардык. Арча халкы безне бик җылы каршы алды. Шул кадәр җырлы, моңлы гармоннар белән шушы татар иләрендә уйнап, җырлап, күңелләр күтәрелде. Стелләр шул кадәр сыгылып тора иде, шул кадәр матур булды. Аннан соң инде без концерт карадык. Шушы делегатлар белән төрле кызык уеннар булды, бик яңа төрле уеннар да булды безнең анда. Һәм менә әле минем үз гомеремдә шушы кадәр матур, истәлекле концерт күргәнем юк иде. Шул кадәр бердәмлек, шул кадәр татар җанлы, андагы халык шул кадәр матур уеннар уйнап, безнең аннан һич тә кайтып китәсе килмәде. Йөрәккә үтеп керде шул кадәр. Мондый чараларны оештырганга, бу оештыручыларга мин чын йөрәктән зур рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә без хыялланабыз, Алла бирса, инде шушы киләсе елларда менә Мөслим районында туган ыгыма кайтам дигән проектны без бүгенге көндә уйлап ятабыз, планлаштырабыз. Киләчәктә дә менә шушы татарлыкны саклап, шушы проектларны күбәйтеп, аралашып яшәргә телибез. Башка делегатлар белән аралаштыгызмы? Без Аларның фикерләрен Мәскәүләр белән. Без бик күп менә Ульяннан килгәннәр, безнең Оренбурглар, Чиләбеләр, бик күп җирдән килгән делегатлар алар. Күрештек, барсы белән дә. Бик якты истәлекләр калдырдылар, шул кадәр алар белән сәгатьләр буе сөйләшеп утырдык, шул кадәр гашыйгалар безнең Татарстаныбызга. Без менә чын күңелдән горурланабыз үзебезнең татар булуы белән. Һәм менә алар бездән шул кадәр бик күп көч алып кайтып киттеләр, бик күп проектлар алып кайтып киттеләр. Киләчәктә дә менә шулай бергә эшләрбез дип өметләнәбез. Татарны яшәтәчәкбез, Алла бирса. Һәммәсенә сәламәтлек телим. Һәрберебез татарча сөйләшик, татар гаиләләре булдырыйк. Татар балаларын үзебезчә, саф татарча өйрәтик, татар тәрбиясендә, татар телен саклап, үзебезнең динебезне тотып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Һәм инде үземнең язган шигыремне йомгаклап сөйләп китәсем килә. Безнең тормыш сезнең тормыш булды. Безнең ялгыш сезнең ялгышлар. Югалмаска иде бу дөньяда, сындырмасын иде язмышлар. Рәхмәт сезгә, җирдә булган өчен, милләттәшләр диеп торган өчен. Тагын язсын, бергә яшәргә, без татарлар диеп дәшәргә. Рәхмәт бик зур. Очень мне понравилось, организация понравилась. Бөтенсе дә бик яхшы. Спасибо Рустему Нургалиевичу, кто создает такие общества. Татарский язык жив, когда такие сообщества будет жить. Мы все вместе, мы сила, весь мир с нами. Алла бирса, без булдырабыз. У нас очень много разных проектов. Проекты у нас знакомства, очень много инновационных проектов, да. А также будет сейчас ближайшее мероприятие. Одно из них Харакат, самое огромное. Всех мы ждем в гости. Приезжайте. Будем рады всех видеть. Спасибо. Я представляю молодежную организацию «Седьмое поколение» Ижден-Чебон, которая объединяет молодежь татар, башкир и другие тюркские народы в Москве с активной жизненной позицией. Те вот молодые люди, которые заинтересованы в изменении ситуации в лучшую сторону. И поскольку я сам являюсь татарином, и у нас актив как бы весь татары, в основном, конечно, у нас объединяются именно вот наши земляки. Наш проект существует уже 10 лет. В этом году я участвовал в форуме в качестве эксперта. У нас 7 направлений в организации, и каждым направлением руководит отдельный человек. Это у нас образование и просвещение, пиар и медиа, благотворительность, работа с детьми, женский клуб на базе нашей организации, спортивный клуб «Прорыв» и еще как бы одно направление – это традиция и культура. И вот мы пропагандируем татарскую культуру,
потому что у нас очень богатая культура. К сожалению, многие татары даже не знают нашу историю. И вот именно с этой целью мы проводим различные мероприятия. Помимо Сабантуя у нас проходят еще конференции, проходят летние лагеря для детей, какие-то спортивные мероприятия, зимние встречи. Наши бабушки и дедушки сохранили, нам нужно вот продолжить эту эстафету, да, и развивать свою культуру, чтобы мы гордились тем, что мы татары. Яңа тулган айга охшаш кашы аның, күңелем аңар карап торып хайран кала. Диям шунда: Субханалла, Субханалла. Әгәр күрсә бу матурны Гайнетдиннәр, гади генә Шәмсетдиннәр, Кытбетдиннәр, Субханалла дию кая аларга сун? Укымаганнар, берни дә белмиләр. Без татарлар, одна семья, һәм бер юлда барабыз. Когда мы вместе, без көчле, когда мы рядом, без төрле, но знает каждый на земле, бергә без булдырабыз. Дүрт көн без форумда булдык, бик эффективно эшләдек, яңа методик белдердек, форум посеял семя татарларның яңа буын. Biz endi niндидер үзебезгә тәҗрибә туплыйбыз. Шул тәҗрибәне аннан үзебезнең районнарыбызда үзебезнең фикерләребезгә туплап, аларны инде чынга ашырга тырышабыз. Булар барысы да инде телне үстерү максаты белән эшләнә. Һәм инде яшьләрне авылда саклап калу. Туган якларында, матур, табигатьле авылларында туып үскән балалар, туып үскән яшьләр, алар күбрәк авылда калсыннар. Чөнки безнең республикабыз тарафыннан бик күп мөмкинлекләр тудырылган. Һәм инде һәр вакытта да авылым минем, моңлы сазым минем, 500 кыллы, 500 тавышлы, 500 тамыр кебек бер агачта уелып сыздык, уртак язмышта дип яшәсәң, гаилә корсаң, эшеңне яратып башкарсаң, безнең инде авылларыбыз да яшәр, телебез дә, динебез дә, мәдәниятебез дә зур үсештә булыр. Авылда яшьләр калыр ул мөмкинлекләр булганда, җитәкчеләр киңәш биреп, ярдәм итеп торганда. Тагын бер тапкыр проектның җитәкчелегенә, Тәбрис Яруллин җитәкчелегендәге зур командага һәм инде менә республикадагы җитәкчеләребезгә шушындый мөмкинлекләр тудырганнар өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез.